Эфирде Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кич, хәзер булачак темалар турында. Кемдер бәйрәм итә, кемдер иминлек кагыйдәләрен боза. Опять начинается история с тем, что несоблюдение масочного режима, несоблюдение режимов, связанных с наличием термометрии. Яңа ел яллары һәм каникуллар турында нәтиҗәләр хакында Илдар Сафиуллин. Күршеләрдә җылылык бар, ә бездә түләү кагазлары гына. Даже ей көнедә 1000 ярым килә, отопление булмаганда да. Ни өчен Сарман районы Җәлил бистәсендә яшәүчеләр җылылык өчен көрәшә? Филүзә Хәмидуллина мәсьәләгә ачыклык кертте. Яңа автобуслар рейска чыкты. Бер автобусга 2-2 водитель булырга тиеш. Илле автобус булгач, значит, 2 водитель кирәк. Түбән Камага кайтарылган 50 автобусның 32-се пассажирларны йөртә башлады. Калганнары кайчан маршрутка чыгар? Гөлнара Миңнеханова белеште. Татарстанда атна буе кар явачак. Казан урамнарын кардан чистарту өчен ничек әзерләнәләр? Синоптиклар гыйнвар аена нинди һава торышын фаразлый? Тулырак Динек Самдинова. Бүген Лениногорскида зур шау-шу уяткан суд процессы башланды. 3 табиб суд каршына баса, алар пациентның сәламәтлегенә җитди зыян китерүдә гаепләнә. 5 ел элек аягы сынып Лениногорскиның үзәк хастаханәсенә эләккән Юрий Тимошенко соңрак 2 аяксызда кала. Тикшерүчеләр моңа табибларның ваемсызлыгы сәбәпче дип саный. Ак халатлылар үзләрен гаепле дип санамый, зыян күрүче һәм табиблар бүген мәхкәмәдә кабат очрашты. Тулырак киләсе репортажда. Табибларның өчесе дә судка адвокатлары белән килгән. Алар ваемсызлыкта һәм кеше сәламәтлегенә җитди зыян китерүдә гаепләнә. Тикшерүчеләр фикеренчә, 5 ел элек Юрий Тимошенконың аяксыз калуында алар гаепле. Ул вакытта Сергей Гритнев анестезиолог, Рөстәм Тимралиев травматолог ортопед, Фәргат Талипов үзәк хастаханәнең травматология бүлеген җитәкләгән. Имеете право подавать жалобы на действие решения. Зыян күрүче судка инвалид коляскасында килә. 2017 елның 19 январында Юрий Тимошенко егылып аягын сындырган. Травматология пунктына бара. Шуннан соң ул беренче группа инвалид, даими рәвештә дәвалану уза. Сейчас мне справедливое решение и нужно финансы лечиться. Миңа гадел карар кирәк, дәваланасы бар. Табиблардан бер нинди ярдәм булмады. Хәзер улымны аякка бастырасым бар, әнигә ярдәм кирәк. Сәламәтлегем бетте. Моңа кадәр барсы да яхшы иде. Аңа 45 яшь, нефть оешмасында эшләгән десантчы Чечняда була. Тикшерүчеләр фикеренчә, Юрий Порошенкода арка мие некрозы башлануга табиблар гаепле. Аңа анестезия куючы исерек булган диләр. Пациентка андай анестезия аларга ярамаганда. Операциядән соң берникадәр вакыт узгач гаепләнүчеләр пациентта неврология тайбылышлары сизеп ала. Гаепләүчеләр фикеренчә, алар шунда ук бу хакта табиб неврологка хәбәр итәргә тиеш була. Әмма аның белән бер тәүлектән соң гына киңәшләшәләр. Гаепләнүчеләр бүген үз гаебен танымады. Вину свою признаете? Вы сколько лет проработали? Можете рассказать о себе? Вы признаете свою вину? Я, честно говоря, всю свою позицию озвучу в прении. Гаепләүнең нигезле булуына кагылышлы позициямны судта әйтәчәкмен. Аңа кадәр нидер сөйләргә теләмим. Мнение защиты. Талиповны гаепләү нигезсез, законсыз. Бу хәлләр аның гамәлләренә бәйле түгел. Ул Илизаров аппаратын куюда гына катнаша. Операция уңышлы узган. Лениногорск хастаханәсендә әйтүләренчә, 2 табиб бүген әле эшләвен дәвам итә, тагын берсе узган айда пенсияга киткән. Бүген якынча тыңлаулар булды. Киләсе утырыш 3 февральгә билгеләнде. Әгәр табиблар гаебе расланса, аларга 5 елга кадәр иректән мәхрүм ителү яный. Гөлнар Сайфетдинова, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстанда соңгы тәүлектә тагын 103 кеше коронавирус йоктырган, 33 кеше хастаханәдә дәвалана. Иң күп авыручылар Казан, Ярчаллы, Лаиш һәм Нурлатта яшәүчеләр арасында. Ил буенча коронавирус диагнозы 17525 кешегә куела. 783 кеше үлгән, шуларның 6-сы Татарстаннан. Республикада соңгы тәүлектә вакцинаны 2000-нан артык кеше ясаткан дип хәбәр иттеләр. Коронавируска каршы көрәш турында бүген Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин үткәргән координацион советы президиумы утырышында да сүз барды. Анда видео элемтә аша Татарстан президенты да катнаша. Михаил Мишустин билгеләп үткәнчә, яңа штамм белән бәйле рәвештә дөньяда вазгыять катлаулана. Инфекциягә каршы тору өчен вакытында тест ясау һәм вакциналаштыру мөһим. Узган елның 1 июленнән ковид кичергәннәр өчен диспансерлаштыру программасы башланды дип искәртте премьер-министр. Быел аны дәвам итү өчен 8 миллиард сум акча бүлеп бирелгән.
Рөстәм Миннеханов республикадагы вазгыять хакында мәгълүмат җиткерде. Татарстанда яшәүчеләрнең санитар-эпидемиологик иминлеген булдыру, Роспотребнадзор таләпләрен үтәү, вакциналаштыру, табибларны барлык кирәк ярак белән тәэмин итү өчен республика бюджетыннан 3 миллиард ярым сум күләмендә өстәмә акча бүлеп бирелде ди президент. Татарстанда вакциналаштыру дәвам итә, яңа штамм керә калса, республика өстәмә чаралар күрергә әзер. Республика имеется полная готовность к возможному завозного штамма коронавируса омикрон. Пока у нас его не завезли, нет пока. Подготовлены обсерваторы, имеются специально отведенные боксы инфекционных больниц. Мы также готовы своевременно развернуть дополнительные инфекционные койки. Кроме этого, еще в международных аэропортах Казань и Бегишево проводится тестирование лиц, прибывших из стран, где выявляется новый штамм коронавируса омикрон. Узган елның җәеннән Татарстанда коронавирусны вакытында ачыклау өчен тест үткәрү күләме арттырылды. ПЦР-тест ясауга республикада 24 лаборатория җәлеп ителгән. Дәүләт һәм шәхси медицина оешмаларында коронавирусны ачыклау өчен экспресс-тест ясыйлар. Бу күбрәк кешене тикшерергә һәм нәтиҗәләрне тизрәк чыгарырга ярдәм итте, ди Рөстәм Миннеханов. Ул шулай ук бизнеска федераль ярдәм күрсәтелгән өчен ил хөкүмәтенә рәхмәтен җиткерде. Искренне благодарны правительству за поддержку базовых отраслей экономики, а также малого и среднего бизнеса. Благодаря федеральным мерам республиканские предприятия получили поддержку в 2021 году на сумму более 15 миллиардов. В дополнение к федеральным мерам мы реализовали республиканские меры на сумму более 3 миллиардов рублей. С учетом реализации комплекса федеральных и республиканских мер поддержки удалось достигнуть и превысить до пандемийный уровень как по количеству субъектов малого и среднего бизнеса, так и по количеству занятых. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны азая төшсә, пандемия белән бәйле рәвештә кертелгән чикләүләр киметелергә дә мөмкин. Республикадагы оператив штаб бу мәсьәләне киләсе атнада караячак. Бүген моның турында хөкүмәт йортында да сөйләделәр, анда белдерүләренчә бәйрәм дип җаваплылыкны онытучылар күп булган. Каядыр битлек кимиләр тән температурасын үлчәп тормыйча кертәләр. 10 көнгә сузылган юлларда хукук сакчылары 400-дән артык тикшерү уздырган. Һәр 10нчы чиракта кагыйда бузу ачыкланды диләр. Пандемия туристлар агымына да йогынты ясаган. Бәйрәм нәтиҗәләре турында тулырак Илдар Сафиуллин. В преддверии Нового года мы с вами говорили, что от каждого из нас зависит безопасность нашего отдыха. Роспотребнадзор хезмәткәрләре киңәшенә бик күпләр колак салмаган. Бәйрәмнәрдә җәмәгать урыннарында 400-дән артык тикшерү үткәргәннәр. Һәр 10нчы очракта кагыйдә бузучылар табыла. Опять в связи с тем, что есть снижение заболеваемости. Авыручылар саны бераз кимүгә, битлек киеп йөрмәүчеләр, гомумән иминлек кагыйдәләрен үтәмәүчеләр арта башлый. Объектларга кешеләрнең тән температураларын үлчәмичә кертәләр, QR-кодларын тикшереп тормыйлар. Татарстанда җәмәгать туклану урыннарында коронавирус белән бәйле чикләүләрне киметү яңа ел яллары чорына кагыла иде. Хәзер рестораннарда кыскартылган эш сәгатьләре гамәлдә. Алга таба республикада ковид белән бәйле чикләүләр үзгәртелерме, юкмы, киләсе атнада билгеле булачак. Барысы да авыручылар саныннан тора. Дальнейшая судьба, послабление, она зависит от следующей недели. Будем наблюдать, смотреть. Яңа ел бәйрәмнәрендә Татарстанга 140 мең турист килгән, 300-дән артык кунакханә һәм ял итү урыннарында хезмәт күрсәткәннәр. Кунакханәләр 90%-ка тулган. Казан, Кремль, Зия, Утрау шәһәрчеге Раиф монастыры һәм Орча районындагы Кышбабай резиденциясе кунакларда зур кызыксыну уяткан. Шулай да узган ел белән чагыштырганда туристлар агымы кимегән. В прошлом году, возможно, Казань была... Узган ел яңа елда бары тик Казанда гына иртәнге 3-кә кадәр бәйрәм итә алдылар. Россиянең башка шәһәрләрендә коронавирус белән бәйле рәвештә хәл катлаулы иде. Быел вазгыять башкачарак, туристларның сайлау мөмкинлеге бар. Бәйрәм күпләр өчен бәләгә дә әверелгән. Тиешле булмаган җирдә салют аттырган өчен 123 кеше штрафка тартылган. Петарда һәм фейерверклар кулланганда 5 кеше җәрәхәтләнгән. Шулар арасында бер бала да бар. У всех, как правило, это ожоги кистей рук. Петарда һәм фейерверклар кулланганда кулларын пешерәләр, башлары җәрәхәтләнә. Пиротехника белән саксыз эш итүчеләрнең күбесе Казан, Яшьлүзән, Ярчаллы, Чистай, Мамадыш, Алабуга, Югарыслан һәм Әлмәттә ачыкланды. Узган елгы яңа ел каникулы белән чагыштырганда Татарстанда янгыннар 20%-ка азрак булган. Анда 7 кешенең гомере өзелгән.
Яңа ел каникуллары узса да, чыршылар янында даими рәвештә төрле күңел чаралары узып тора. Инде киләсе атнага яңа елның төп бизәге булган чыршыларны җыя башлаячаклар. Ләкин шуны истә тоту зарур. Бүгенге вазгыять белән бәйле иминлек чараларын төгәл үтәү мәслихәт. Яңа ел узса да, коронавирус әле чигенергә ашыкмый. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Татарстан рестораторлары һәм отель хуҗалары эш сәгатьләре буенча чикләүне тулысынча бетерүне сорый. Роспотребнадзор моңа нәрсә дип җавап бирер микән соң? Тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов видеолемтә аша Үзбәкстан премьер-министры урынбасары инвестицияләр һәм тышкы сәүдә министры Сардор Умурзаков белән аралашты. Алар уртак инвестиция проектлары хакында фикер алыша. Соңгы тапкыр аралашу узган елның җәендә булган иде. Башкарылган эшкә нәтиҗә ясап, алга таба максатлар билгеләргә вакыт ди Рөстәм Миңнеханов. Сардор Умурзаков билгеләп үткәнчә, Үзбәкстан Татарстан белән хезмәттәшлеккә аерым игътибар бирә. Чирчик шәһәрендә төзелеп килгән Химград Үзбәкстан сәнәгать паркында республика арасында бизнес-форум оештырырга планлаштырабыз дип белдерде министр. Рөстәм Миңнеханов әлеге идеяны хуплады. Есть у нас вопросы, которые необходимо нам обсудить и четко определить, какое время и как организовать это мероприятие прямо на площадке. Ишегалларында һәм тротуарлардан йөреп булмый, кар эретү пунктлары көчәйтелгән режимда эшли. Бу яңа ел бәйрәмнәре вакытында явым-төшем нәтиҗәсе. Республикада яңадан кар көтелә. Күз ачып булмаслык буран 14-15 гыйнварга туры киләчәк ди синоптиклар. Шәһәр торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре мондый сынауларга әзер микән соң? Динә Хисаметдинова белеште. Озанның кар эретү пунктларында эшнең кызган чагы, кар тиягән дистәләгән машина иртәдән чиратта тора. Шәһәрнең төрле районнарыннан аны тонна ташыйлар. Җиңү проспекты урамындагы әлеге кар эретү пункты 1722 тоннага исәпләнгән. Ләкин, мәсәлән, соңгы тәүлек эчендә биредә 2300дән артык тонна кар эреткәннәр. Һәм бу күрсәткечләрнең әле иң югарысы да түгел. Кайбер вакытларда биредәге кар күләме 4000 тоннадан артып китә. Казанда барлыгы 7 шундый пункт эшли. Быел 650 мең тонна кар эретергә планлаштыралар. Татарстан синоптиклары сүзләренчә, гыйнвар башыннан гына республикада 24 мм явым-төшем күзәтелгән. Бу айлык норманың 70%. Алга таба көчле бураннар булса, кар түгү өчен өстәмә урыннар булдырылачак. При реализации плана буран планы игълан ителсә, без кар түгү өчен өстәмә 6 урын булдырачакбыз. Аларның кайда урнашуын районнар һәм Татарстанның экология министрлыгы белән килешкәннән соң билгелибез. Казанның Совет районында рөхсәт ителмәгән 4 урынга кар китереп түгү очрагы ачыкланган. Хәзер аны кем башкаруын тикшерәләр. В результате объездов Совет районында рөхсәт ителмәгән 4 урынга кар китереп түгү очрагы ачыкланды. Алар Гвардия, Гадел Куту урамнарындагы шәхси территорияләрдә, Самосыр бистәсендәге Тынычлык урамында һәм Торфяной турак массивында урнашкан. Әлеге участоклар Татарстанның экология һәм табигый байлыклар министрлыгы һәм Эчке эшләр идарәсе тарафыннан контрольгә алынды. Алга таба тиешле чаралар күреләчәк. Башкарма комитетында ишегалларын чистартуны да тәнкыйтьлиләр. Мәсәлән, Яңа Савин районының Октябрь урамында яшәүчеләр ишек алдында йөрерлек түгел дип зарлана. Дом янында вообще чистартканнар юк, кызым, калтыр кайда яма, кайда нәрсә. Шу карның кайда нирәген шәдеп барасың, әкренеп төртеп таягың. Менә шу трактор җире менә бүген чистарта. А так за все это время чистартмадылар вообще. Видите, как машины стоят, и мы не можем, пока машину убрали, мы не можем здесь чистить. Торак коммуналь хезмәткәрләре исә автомобильләрен күчереп куярга теләмәгән шоферларга сылтый. Объявление клею. Кичтән машиналарыгызны башка урынга күчереп куегыз, ишек аларын чистартабыз дигән игъланнар эләбез. Үзегез күрәсез, кайберәүләрнең исләре дә китми. Но я вот нигде не видел. Бер дә мондый игъланнарны күргәнем юк. Күрсәк машиналарны күчерер идек. Синоптиклар сүзләренә караганда, бу атнада республикада кар күпләп явачак. Алдагы көннәрдә бураннар көтелә. Снег. Республикада атна ахырына кадәр кар явуы, буран көтелә. Җилнең тизлеге секундына 15-20 метр булачак. Температурага килгәндә төнлә -7-12, аязганда -16 градус булачак. Көндез термометр баганасы -4-9 градус күрсәтәчәк. Бу Россиянең төньяк көнбатышыннан килгән антициклон белән бәйле ди белгечләр. Республикада тотрыксыз һава торышы саклана. Температура кисәк алмашынып торгач, мәсәлән, Алабуга районында Чулман аша боз кичүен вакытлыча япканнар. Синоптиклар гыйнвар айына фаразларын җиткерергә әле ашыкмый. Шулай да температура һәм явым-төшем нормадан артмаячак диләр. Динә Хисаметдинова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.
Тюбингларда шуып имгәнүчеләр шактый кышның күрке чанашуы булса да, саклык чараларын үтәргә кирәк. Быел да балалар Республика клиник хастаханәсенең травматология бүлегенә яңа ел бәйрәмнәрендә генә дә 40лап кеше мөрәҗәгать иткән. Күбесенең аяк-куллары сынган, бәрелгән һәм тамыры тартылган була. Бәхеткә каты җәрәхәт алучылар юк ди табиблар. Шулай да бала таушуганда йыгылса яисә бәрелсә, кичекмәстән белгечкә күрсәтергә киңәш итәләр. Баш мие селкенергә мөмкин диләр. Күбесенчә әтенигә карап торырга кирәк үз балалар артыннан, яхшырак киендерергә, балаларны бер-бер артыннан шудыртырга ярамый инде. Техника безопасности булырга тиеш инде. Күршеләрнең өйләрендә җылы бар, ә менә бездә юк. Сарман районы Җәлил бистәсенең юбилейный урамында яшәүчеләр безгә ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Анда җылылык үткәргечләр тузган. Аптырагач, кайберәүләр электр белән җылытуга күчә, проблеманы трубаларны ремонтлап, я булмаса газга тоташып кына хәл итеп була диләр. Урамдагы кайбер йортларга килә торган үткәргечләрен яңартканнар үзе, башкалар шул килеш кала. Өстәвенә аларның электр өчен түләүләре дә күп. Ни өчен бер урамдагы халык ике төрле шартларда яши микән соң? Филүзә Хәмидуллина мәсьәләгә ачыклык кертергә тырышты. Өткен ойда 5000 келген, мен бит җәй көне әзерлим инде. Фуат Ахтамовка 80 яшь, монда 20 елдан артык яши. 2018 елга кадәр йорты үзәк котельныйдан җылытылган. Трубалар салкын дип 2 ел элек электрга күчәләр. Әмма ул да проблеманы хәл итми. Түләүләр күп килә. Өйдә әллә ни җылы түгел ди хезмәт ветераны. Артырсам үй җылына, түләүдән дә курыкмыйм. Откуда әйттеләр бөтенләй. Перенапряжение була. Нык салкындагы бусы температураны күтәрәбез инде. Үзәкләштерелгән җылытудан аның күршесе Рауил Җәмәлетдинов та баш тарткан. 22 ел, 23 ел монда турабыз инде. Отоплениене алыштырдык. Язын кызын салкын булганга. Потому что иртә сүндерәләр яз көне, кыз көне сын кабзалар. Җылылык трубаларын монда 1960 еллар башында бистәгә нигез салганда ук сузалар. Шуннан соң бер тапкырда ремонтламыйлар. Трубалар иске булгач җылылык өйләргә килеп җитми иде. Түләүләр дә күп булды ди Рәмилә Музафарова. Даже ей көне дә 1000 ярым килә, отопление булмаганда да. Юбилейный урамы 2 район Сармар белән Ознакай чигендә урнашкан. Биредә яшәүчеләр сүзләренчә, Ознакай ягындагы трубаларны даими рәвештә карап торалар. Ул якта җылылык белән проблемалар юк икән. Бетерделәр менә җылның бу ягын, 17 елны артка хәтле, аннары тагын еллар язгач, ничә еллар тагын сорагачтан, 19 елны килделәр дә бу тишне генә төрделәр. Лесхозга хәтле генә теге ягы калды, шәһәр отопление җир белән һава җылытырга. Җәлил бистәсе Ознакай җылылык шелтәләре оешмасына карый, алар үз якларына караган трубаларны гына төреп җылыталар дип бара бистә халкы. Без проблемага акчыклы кертүне сорап Ознакай җылылык шелтәләре оешмасына мөрәҗәгать иттек. Анда әйтүләренчә, җылылык трубалары план буенча карала. Урамның бу өлешенә әле чират җитмәгән генә. Ә инде 2018 елда биредә яшәүчеләр үзәкләштерелгән җылытудан баш тарткач, ул эшнең трубаларын төрүнең кирәген дә тапмаганнар. Потерь никаких нету. Бернинди югалтулар булмады. Трассаның урман кордоны урамына кадәр трубаларны төрдек. Теге башта инде үзәкләштерелгән җылылыктан баш тартучыларның трубалары. Анда нәрсәдер эшләү файдасыз. Әгәр алар килеп техник шартларны алсалар, килешү төзсәләр, без аларга да җылы бирергә әзер, трубаларын да төрергә була. Әмма моның кирәге булмаячак диделәр безгә бүгін бистә башкарма комитетында. Киләсе күзгә бу урамга газ кертәчәкләр икән. Газификация населенных пунктов программасына заявкалар биргән идек. Ул программага без пока керә алмадык. Но бүген бу елгы елда менә Путинның дегазификациясы программасы буенча бүгенге көндә минем белүемчә 7 ихатаның уже документлар бөтенләй җыелган. Пакет документов бар, алар программага уже кирәгә киләчәктә, якын киләчәктә инде газ кертелергә тиеш. Үз вакытында җылылык белән проблемалар булгач, күпләр үз йортларыннан күченеп киткән. Әгәр газ уздырсалар, алар кире бу урамга күченеп кайтырга да әзер икән. Сарман районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Түбән Камага кайтарылган 50 яңа автобусның әлегә 32-се генә пассажирлар йөртә, калганнары автопаркта тик тора. Сәбәбе шоферлар һәм кондукторлар җитми. Шәһәргә автобуслар инде яңа елга кадәр кайтарылган иде. Хәзер штат туплау мәсьәләсен хәл итәргә кирәк. Ни өчен җәмәгать транспортында эшләргә ашыкмыйлар? Тулырак Гөлнара Миннеханова сөйләр. Чыгып басасын, бер сүтеп китә, икенче сүтеп китә, прямо күңел куана. Мондай нигә, мондай бәхеттә була икән дип. Яңа автобусларны пассажирлар зарыгып көткән, мондай күренешне күптәннән күргән юк диләр Түбән Камалылар. Әлегә 50 автобусның 32-се генә маршрутка чыккан, чөнки шоферлар һәм кондукторлар җитми. Хәзер барысы да бик уңайлы автобуслар яңа җылы хезмәт хакын әле алмадык.
арттырабыз дип вәгъдә иткәннәр иде. Әнис Фәзлиевка эшләүе җайлы. Бүген ул автобус йөртүче генә. Башка хезмәттәшләренә кондуктор эшен дә башкарырга кирәк. Ничек телисең, шулай өлгер. Хәзер башкарма комитет белән автотранспорт предприятиесе җитәкчелеге бу проблеманы хәл итү юлын эзли. По итогам переговоров с перевозчиком. Пассажирлар ташучылар белән сөйләшкәннән соң автобус йөртүчеләрнең хезмәт хакын арттырырга кирәк дигән фикергә килдек. Моңа кадәр алар 45 мең сум алса, быелдан 50 мең сум түләнәчәк. 1000 рублей на руки. Хәзер яңа техникада 70 автобус йөртүче һәм 20 кондуктор эшли. Рейслар арасы 7-8 минутлык булсын өчен 100 шоферга 50 кондуктор кирәк. Бер автобусга 2-2 водитель булырга тиеш. 50 автобус булгач, значит 110 водитель кирәк. 50 автобусга. Нормально эшләр өчен, чтобы эш сәгате аларның әгәр чыксын, жалкында бирергә, отпускылар вакытында бирү өчен. Әлеге автобусны тукталышларда 15 минуттан ярты сәгатькә кадәр көтәргә туры килә. Яңа микрорайонда җәмәгать транспорты тагын да сирәгрәк йөри. Шулай да түбән камалылар зарланмый. Үзгәрешләр сизәбез. Прямо остановкада узак тормыйбыз. Рәхмәт бик зур. Менә мин 10 минутта тормадым, тигендәрне кырыйында. 34 китте, 59 китте, 25 килде. Автобуслар тукталышка кайчан һәм ничә минуттан килеп җитәчәк, тиздән түбән камаллар моны да белеп торачак. Бары тик махсус кушымта гына урнаштырырга кирәк. Пассажирлар уңайлылыгы өчен борт навигациясе системасы гыйнвар ахырында кулланыла башлый. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. КамАЗ мастер пилоты Эдуард Николаев Дакар ярышларының 9-нчы этабында беренчелекне яулады. Шул рәвешле ул гомуми исәптә Дмитрий Сотниковтан бераз гына калышып, икенче баскычка күтәрелде. Дакар марафонының 9-нчы этабы бүген Сугут Гарабстанының Давасир үзәнендә үткәрелде. Маршрутның гомуми узынлыгы 490 чакрым иде. 287 чакрымы махсус участок. Эдуард Николаев экипажы аны 2 сәгать 38 минутта 43 секундта узды. 2,5 минутка калышып Дмитрий Сотников икенче булып финишка килә. 3-нче урында Чехия пилоты Мартин Мацик экипажы. 4-нчедә КамАЗ мастер пилоты Антон Шибалов. Каргинов экипажы бүген 7-нче урында. Гомуми исәптә әлегә КамАЗ мастер командасы 1-нче 3 урынны яулап бара. Бүген тагын берничә минуттан Акбарс хоккей командасы Санкт-Петербургта СКА командасы белән көчнашачак. Шулай итеп, континенталь хоккей лигасы чемпионаты дәвам итә. Әмма бүген узарга тиешле Торпедо Барыс командалары арасындагы матч булмый калды. Шулай ук Торпедоның Куньлунь Ред Стар командасы белән 13 гыйнварда узарга тиешле матчы да кичектерелә. Бу Торпедо командасының 11 хоккейчысында коронавирус ачыклануы белән бәйле. Исегезгә төшерәбез, быелгы сезон чемпионатында эпидемиологик вазгыять катлаулану сәбәпле барлыгы 15 матчның вакыты кичектерелде. Кайбер командаларда игълан ителгән карантин сәбәпле экранда күрсәтелгән алдагы матчларда булмаячак. Алар кайсы вакытка күчәр, монысы соңрак хәл ителәчәк диләр континенталь хоккей лигасында. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Видеть все краски жизни. В клинике «Глазная хирургия» расческов. Мировой стандарт лечения катаракты. Операция – ответственный шаг. Требуется консультация хорошего специалиста. Гинекология здоровья семьи – это забота о женском здоровье с детских лет. Опытные гинекологи-эксперты, все виды диагностики и лечения, хирургические операции. Телефон в Казани 204 2 700. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Порадуйте себя и близких уже сегодня. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 777 37 37.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы сезне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Daniel Master компаниясе сезне яңа ел белән котлый һәм корпуслы җиһазны 6 айдан 12 айга кадәр өстәмәләрсез кичектереп түләү мөмкинлеге бүләк итә. Шалтыратыгыз телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазынакай Әлмәттә алмашынучан болытлы көн 12 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада явым-төшемнәр көтелми, температура 11 градус. Төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида аязучан болытлы көн 12 градус салкын. Төньяк көнбатышта Ача-Кукмара Балтачта болытлы, температура 11 градус. Көньяк көнбатышта Булгарбай Шүпрәлдә урыны белән кар явачак, температура 9 градус салкын. Шестә Нурлат Мамадыш Ширмешәндә явым-төшемсез 10 градус салкын. Төнлә республикабызда 15 градуска кадәр суыта. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Умыртка баганасы авырта башласа, хәрәкәт һәм мускулларның эше бозыла, кан әйләнеше начарлана, ичке органнар зыян күрә, хәтта паралич табылырга мөмкин. Авыру хәбәр итә. Доктор Оста дәваланырга вакыт җитте. Яңа технологиялар ярдәмендә доктор Оста бүсерләр эзсез югала. Хәрәкәт яхшыра, сызланулар кими. Доктор Ост умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арганлыкны бетерә. Санчи энергия һәм озын гомер чыганагы Фармленд аптекаларында сорагыз. Мәркәзебез Казанда болытлы көн, кар явачак, көндез 9-11 градус салкын, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 84%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.